Нужно, чтобы наука боролась не столько за длительность жизни, как за качество. Йөз яшендә дә башкаларны кайгырта һәм кешеләр өчен дип яши. Медицина өлкәсендәге яңалыклар, ачышлар белән кызыксына, күп укый, фәнни хезмәтләр белән танышам, фотоларына карап, яшьлек еллары истәлекләре белән уртаклаша. Секретарь директор Рахматуллина, это мой однокашник. Бүгін медицина академиясында София ханымға бағышланған көргәзме ойыштырғаннар. Мында ол язған мәкәләләр, фәнни эшләр, хатлар, фотолары тәқдим ителә. 1941 йылда Бейек Ватан сугышы башланғач София Порсева үз теләге белән фронтқа киткән. 18 яшеннән элемтәче булып хезмәт итә. Көнчығыш Пруссияға кадәр барып жеткән. Бәрелешләрдә контузия ала һәм госпитальдә дәваланып ятканда хезмәт юлын медицина белән бәйләү турында карар кабул итә. 100 ел яши алуында яш чагындагы активлыгыннан күрә. Нужно в молодости держать. Еш чағында барысында ішіліп қолырға керек. Тынғысыз, қиу, шат көңілі болығысы ғымырдың ұзынлығы түгіл, оны не дәрежеде лайықлы ғыздыру оңмықым. Фән білен шығылына сізме, башқа үлкеде қызмет қоясызме, ішігізіне яратып башқарығыз. Ол өзінің 30 ел ғымырын медицина үлкесіне бағышлаған кішім, балаларыны дәуалай, һәм башқаларыны да мұңа үйрете. Біздің педиатрик кафедрада ішіледі, доцент болып, болды, бик кішіні ярата. Балаларны ярата. Бик яхшы кеше, бик яхшы табиб. Бүген ана чәчәкләргә күмделәр, матур теләкләр җиткерделәр, 100 яшьләр белән бәйле хатирәләрне яңарттылар. Кешеләрне әйләнә тирә дөньяны да яратырга кирәк. Сәламәт булып озак яшәү өчен бу да бик мөһим, ди София Порсева. На душе праздник, на душе праздник. Бүген күңелемдә бәйрәм рухы, тормышымдагы кызыклы мөһим вакыйгаларны барлап искә алып утырам. Яш буынга сөйләрлек, алар өчен үрнәк булырлык шундый күп тарихлар җыелды. Сөенәм дә, горурланам да. Юбилей оңайынан София Порсеваға ил президенті Владимир Путин, республика рәйсі Рөстәм Миңнеханов, Россияның сәләмәтлік сақлау министрі Михаил Мурашко құтлау телеграммалары юллаған. Бәйрәме білән құтлап, юбиляр яратқан жерларыны да башқардылар. Индиля Хусейнова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.